Исәнмез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән дәрестә хлорид кислотасы һәм аның тузлары темасы белән танышып үтәчәкбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән хлорид кислотасының гомуми үзекләрен һәм специфик үзгә үзекләре белән танышып үтәрбез. Хлорид кислотасын хлороводорны суда эретеп табалар. Лабораториядә табу юллары белән танышып үтик. Каты халәттәге натрий хлоридына куертылган сульфат кислотасы белән тәэсир итеп табалар. Температура 150 градус булса, бу вакытта безнең әшитез натрий гидросульфаты барлыкка килә. H2SO4 куертылган плюс натрий хлор каты халәттә килеп чыга H хлор газ халәтендә плюс натрий HSO4. Тез артык алынганда һәм температура 550 градус булганда H2SO4 куертылган плюс 2 натрий хлор каты халәтендә килеп чыга 2H хлор газ халәтендә плюс натрий 2SO4. Димәк, игътибар белән карагыз укучылар. Температура түбән булган вакытта әшитез барлыкка килә, температураны күтәрә төшсәк, урта төз барлыкка килә. Сәнәгатьтә табу юлларын карап үтик. Сәнәгатьтә водородны хлорда яндырып табалар. H2 плюс хлор 2 барлыкка килә 2H хлор. Хлорводородның физик үзекләре. Хлорводородны суда эретеп, тыгызлыгы 1,19 грамм сантиметр кубка тигез булган 40% хлорид кислотасы эремәсе табарга була. Куертылган хлорид кислотасы төссез, дымлы һавада көчле рәвештә төтенли торган зәһәр хлороводород исе килеп торган эреме. Кадерле укучылар, хлорид кислотасының химик үзекләре белән танышып китәчәкбез. Беренче тәҗрибәне карыйбыз. Пробирка хлорид кислотасы салам. Һәм анарга универсаль индикатор кәгазы тигезәбез. Универсаль индикатор кәгазенә китереп куеп карыйбыз. Һәм менә бу төс безнең коридагы икенче төс белән туры килә. Димәк, бу аңлата безнең хлорид кислотасы көчле кислота үзлеген күрсәткәнлеген. Эш пробирка алдык, эш пробиркада металл салып чыгабыз. Беренче пробиркага бакыр салдым, икенче пробиркага салабыз цинк. Өченче пробиркага салабыз магний. Эш пробиркага хлорид кислотасы салам. Бакыр плюс хлорид кислотасы. Цинк плюс хлорид кислотасы. Магний плюс хлорид кислотасы. Магний белән бик тиз реакция барда, цинк белән реакция тиз бара, ә менә бакыр белән реакция бөтенләй кермәде. Әгәр дә металларның электрохимик көчәнешләрен карасак, бакыр водородтан соң урнашкан. Нәтиҗә ясыйбыз. Цинк һәм магний водородка кадәр урнашкан, хлорид кислотасы водородка кадәр урнашкан металлар белән реакция керә, ә водородтан соң урнашкан кислоталар белән реакция керми. Хлорид кислотасы нигез оксидлар һәм амфотер оксидлар белән реакция керә. Пробирка бакыр 2 оксид алабыз. Һәм аңа хлорид кислотасы салам. Тәҗрибәдән күренгәнчә, монда бернинди реакция да бармый. Реакция барсын өчен җылытырга кирәк. Пробирканы җылытабыз. Белгәнчә, пробирканы башта тулысынча җылытабыз. Аннарысын җылытабыз түбән генә. Эреме җылына башлады. Менә реакция барганлыгын күрәбез. Реакция вакытында эреме ачык яшел төскә керде. Димәк, бу безнең реакция барганлыгын аңлата. Хлорид кислотасы нигез оксидлар һәм амфотер гидроксидлар белән реакция кергәнен дәлилләдек. Укучылар, алда тәҗрибәдә хлорид кислотасының нигезләр белән реакция кергәнлеген дәлилләйбез. Пробирка натрий гидроксид салабыз. Фенолфталин табыздан һәм аның селтәле тирә икәнлеген дәлилләйбез. Пробирка хлорид кислотасы салабыз. Эреме төссезләнде, чөнки нейтраль тирәлек барлыкка килә. Укучылар, бу тәҗрибә белән без сезнең белән нигезләрнең һәм амфотер гидроксидларның хлорид кислотасы белән реакция кергәнлеген дәлилләдек. Хлорид кислотасының тагын бер үзгә үзлеге булып, көчле оксидлаштыргычлар белән тәэсир итешүе тора.
Кишле оксидлаштыргычлар, мәсәлән, марганец 4 оксиды, калий перманганаты, натрий хлораты, калий дихроматы һәм башкалар. Калий 2 хром 2 O7 плюс 14 H хлор килеп чыга 2 калий хлор плюс 2 хром хлор 3 плюс H хлор 2 плюс 7 H2O. Башка реакцияны карап беттек. Хлорид кислотасы калий хлораты белән реакциягә кереп, калий хлориды һәм хлор 2 аерылып чыгара. Алтык H хлор плюс калий хлор O3 килеп чыга калий хлор плюс H хлор 2 плюс H2O. Хлорид ионнарын барлыгын танып белер өчен аларга көмеш тузларын кушалар. Көмеш нитраты кушабыз һәм безнең ирмә ак төскә керде. Демәк, бу проверкада хлорид ионнары бар икәнлеген аңлата. Хлорид, бромид, иодид ионнарын танып бер өчен көмешнең тузларын кушабыз. Эшесенә дә көмеш нитраты тамызабыз. Эшесе 3 төрле төскә керде. Куллану өлкәләре белән танышып беттек. Хлор водородны койларда кулланаларсың. Металл исекләрен чистарту, эритеп ябыштыру, тузлар табу, пластмасс һәм синтетик материаллар җитештерү, дарулар ясаганда кулланыла. Кадерле укучылар, без сезнең белән бүген дәрестә хлорид кислотасы һәм аның тузлары белән танышып беттек. Бүгенге дәрес сезгә булышыр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.